Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгенге тапшырының төп темалары хакында. Янгын чыгу очраклары артты. Бакчачылык ширкәтләрендә 2 урында ут чыкты. Кулымга бер авыр темир белән тагын. Иске байлар авылында яшәүче күршеләрне нәрсә сугыштырган? Бу чыннан да Аллаһ Субхана Тагала тарафыннан гайз кардәшләрем бүләк итеп безләргә бирелгән ай. Тотачак уразалар кабул булсын. Рамазан айы башлануга санаулы көннәр калып бара. Сабанты гүзәле 2016 бәйгесенә йомгак ясалды. Җиңүче кыз белән хәбәрчебез аралашты. Идарә итү компаниялары коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары булганнар белән көрәшүне дәвам итә. Әҗәтләрне җыю буенча беренче урында Электротехниклар компаниясе, соңгы урында Жилкомсервис һәм Вилюй. Хәзер торак коммуналь өчен түләүләрне хезмәт хакыннан тотып калу мөмкинлеге бар. Бу бары тик хезмәткәр ризалыгы белән генә эшләнә. Ул предприятие оешма җитәкчесе исеменә гариза язарга тиеш. Шәһәрдә шул рәвешле дистәләгән предприятие эшли. Бер төндә 2 янгын. Бүген Тукай районы бакчачылык ширкәтләрендә 2 урында ут чыкты. 2 очракта да милек иминиятләштерелмәгән булган. Весна 2 ширкәтендә янгын чыгу турында хәбәр коткаручыларга төнге 2дә килеп ирешә. Дача йорты яна, утны сундыру өчен 14 минут вакыт җитә. Яну мәйданы 12 квадрат метрны тәшкил итә. Янгын йортның өске өлешеннән башлана. Шуңа күрә хуҗалар аны соң сизеп ала. На момент возникновения пожара хозяева находились... Янгын чыкканда хуҗалар йоклаган була. Сораштырудан күренгәнчә алар кичтән өйне җылыту өчен мичкә яга. Күршеләре шылкыган тавышка уянып китәләр. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Тагын бер янгын транспортник бакчачылык ширкәтендә теркәлде. Анда бер катлы йорт янды. Коткаручылар сүзләренә караганда, быел Тукай районында янгын чыгу очраклары арткан. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда алар 3кә артык. Күрше хакы тәңре хакы диләр. Әмма иске байлар авылында яшәүчеләрне җир кишәрлеге зыгыштырган. 22 яшьлек егет 51 яшьлек күршесенә тимер предмет белән ташлана. Нәтиҗәдә хәзер ир-ат ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә дәвалана. Ул көнне Бәхтияр Корбанов хатыны авылына кайткан була. Төзелеш материаллары китерә. Күршеләрнең улы килеп мине куа башлады дип сөйли ир-ат. Алар сугышып китә. Ир-ат егетне җиргә егып сала. Әлеге хәлдән соң күпмедер вакыт үткәч, егет кире шушы урынга килә. Тик бу юлы инде аның кулында тимер таяк була. Башымга сукмакчы булдылар да, булды да, башымны кулымны тутып калдым. Кулымга бер авыр темир белән тагын суктылар. Авыр хәлдә булды. Тоже кулларым кыйбырлата алмай башлады ondan соң. 2 ягында асаланды да, ondan соң акыра башлады. Уха диде. Yüzüme ondan соң шу темир белән тагын сукты. Җир аркасында ызгыш күршеләр арасында 15 еллык башлана. Егетнең әтисе 1 ел элек җирне үзләренә алырга теләп судка мөрәҗәгать итә. Имеш Корбановлар чикне боза, аның җирендә законсыз корылмалар төзи. 2001 елда төзеде уларның менә монсын гына, менә монда иске төзелешләр әтисеннән калганы әнкәйне бирде судка. Безнең яктан курылышлар белән кирделәр дип. 31 майда Тукай район суды чираттагы мәртәбә Корбановлар файдасына карар чыгара. Аңа кадәр 4 көнлек шушы тарткалаш килеп чыга. Факил Шарипов 51 яшьлек явын йорт янында табып ала. Бүтән җир кан, ул хәтта селкенә дә алмый иде ди. Su siptim de indi üstüne. Çalkın sumundan apsağım. Edrek hatta meten işlettiler mi? Kıynadılar diye. Deniz malaya kıynadı diye. Бәхтияр Корбановка беренче ярдәмне авыл фельдшеры һәм мал табибы күрсәтә. Ашыгыч ярдәм машинасын 3 сәгать көтәләр. Нәтиҗәдә шәһәргә таксида барырга туры килә. Хәзер ир-ат ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә дәвалана. Аның кулы сынган, бит сөяге зарарланган, бер күзе күрми. Күз күремен саклап калу өчен берничә операция кичерергә туры киләчәк. Кайбер мәгълүматларга караганда, ир-атны кыйнаган егет тә бир дә үк дәвалана. Хәзер әлеге факт буенча тикшерү бара, җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Лисанханова, Гүзәл Хәйбуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу чыннан да Аллаһ Субхана Тагала тарафыннан гайз кардәшләрем бүләк итеп безләргә бирелгән ай. Тотачак уразалар кабул булсын. Рамазан айы башлануга санаулы көннәр калып бара. Сабанты гүзәле 2016 бәйгесенә йомгак ясалды. Җиңүче кыз белән хәбәрчебез аралашты.
Сохраняя добрые традиции и соблюдая требования продукции халяль, Челны Фуд ценит доверие своих покупателей, контролируя весь процесс производства от поставок до свежей нарезки на вашем столе. Челны Фуд. Мы преданы тем, кто нам доверяет. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе. Уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Хөрмәтле чаллылар һәм шәһәребез кунаклары. Сезне 5 июнь көнне кичке Сабан туйга чакырып калабыз. Чаллы ТВ һәм Күңел радиосыннан искиткеч шоу-программа. Катнашалар Эльмира Нәгыймова, Руслан Кирмуддинов, Гөлназ Сираева, Илназ Бах, Резидә Шарафиева, Артур Марат дуэты һәм башкалар. Концертны Күңел радиосының яраткан диджейлары алып баралар. 5 июнь кичке 8 мәйданның яр буе паркы. Чаллы ТВ һәм Күңел радиосы сезне көтә. Сабан туйга рәхим итегез. Бәйрәмнең спонсоры Нефтехим Энергоснаб компаниясы 5104А һәм 5818 адресы буенча төзелүче йортларда уңайлы фатирлар. Бәйрәмнең партнерлары Усадьба Касакина фермерлык хуҗалыгы, Богородский сөт заводы, Татэнергострой компаниясы, Җиһазлар кибете Ildom.рф, Газизовларның күз клиникасы. Туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, без дәвам итәбез. Изге Рамазан айына аяк басарга санаулы көннәр калып бара. 6 июнь уразаның 1-нче көне. Әлеге уңайдан Чаллы шәһәре имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфулла мөселман кардәшләргә үзенең мөрәҗәгатен җиткерә. Инде гайыз кардәшләр шу изге мөбарәк айга Рамазан айына якынлыгы белән ихлас белән тәбрик итәм. Аллаһу субхана тагала ушбу узун һәм инде кызу көннәрдә үзенең рәхмәтен үмет итеп шушы Рамазан уразаларына керешергә, аны инде хәйр белән дәвам итәргә, инде бер көнне дә кимчелек китермичә тотып бетергә Аллаһ Тәгалә барчабызга да көч-куәт бирсә иде. Һәм инде үзенең инде киң рәхмәтенә ирешергә, үзенең вәгъдәсендә булганча гынаһларыбыздан пакланырга, һәм инде ут казанынан котылуда гада ирешергә Аллаһ насыйп итсә иде, гайыз кардәшләрем. Шуңа күрә сезләрне чакырып калам, барчагызны да шушы уразага керешергә инде ел буе әзерләндек. Аллаһ насыйп итсә, менә шушы санаулы көннәрдә шушы уразабызга керешеп, инде көч-куәт белән шушы уразаларны тотып чыгарга Аллаһ та насыйп барда илсә иде. 5 июнь көнне кичке сәгать 10-да шәһәрнең барлык мәчетләрендә тәравих намазлары укылачак. Шәһәрдә Рамазан ае дәвамында тәравих намазларыннан кайтырга автобуслар булачак. Моның өчен җәмәгать транспорты графигын озайттылар. Үзгәрешләр 5 июньнән кертелә. Автобуслар профилакторий, уют кафесы, Татарстан тукталышларыннан кузгалып автостанцияга кадәр хәрәкәт итәчәк. Уразаның соңгы көне 4 июль, соңгы тәравих намазы 3 июльдә укылачак. Чаллыда милли бәйрәмебез башка шәһәр районнардан үзенчәлекле. Аны һәр елны Сабан туе гүзәле бәйгесе белән башлап җибәрәләр. Менә инде 23-нче ел рәттән сәхнәгә иң мөлаем, булдыклы һәм сәләтле татар кызлары күтәрелә. Кичә 2016 ел гүзәлен сайладылар. Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында бәйгенең финалы үтте. Әлеге исемгә кем лаек булды? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Сәхнәгә берәм Сабан туе гүзәлләре чыга. Алар бүген барысы да җиңүче. 7 сайлап алу турын үтеп, барлыгы 10 туташ финалга үтте. Аларның һәрберсенең бәйгегә килүенең үз тарихы, конкурска үз карашы. 2013 елда Сабан туе гүзәленә зритель булып баргалыйм һәм инде шул конкурска гашыйк булдым. Минем дә катнашасым килде. 2 айдан күбрәк әзерләндек, бик каты әзерләндек. Безнең укытучыларыбыз бик әйбәт, безне бик әйбәт өйрәттеләр. Финалга чыгу үзеңнән генә тора. Үзеңне җиңү иң беренче инде ул. Әзерләнергә миңа әнием булышты, әтием булышты, туганнарым булышты, дусларым һәм инде безнең педагоглар. Бу бәйгедә минем әлбәттә җиңәсем килә. Ләкин монда бар кызда үзенчәлекле, матур, бөтенесе дә талантлы, сәләтле диергә була. Һәм бар көчемне куеп бүген тырышачакмын инде. Бәйге башка бик күп конкурслардан үзгә. Ул беренче чиратта миллилеге белән аерылып тора. Шул ук вакытта ул заманча. Кызлар сәхнәгә никах костюмнарында чыкты, җыр биюгә сәләтләрен күрсәтте, театральләштирелгән тамашада катнашты. Безнең олы бәйрәмебезгә лаеклы кызлар. Кайсын гына алсаң да, гүзәл, Сабан туе гүзәле булырга лаеклар. Тамашага килгәндә,
башыннан ахырына хәтле бер спектакль шикелле Тукай әсәрләре буенча, Тукай темасы буенча бер спектакль шикелле тоташ тамаша барачак. Зал тулы ук булмаса да кызлар өчен җан атарга теләүчеләр күп иде. Аларга уңышлар теләп, һәр чыгышлары өчен ут йотып тордылар. Кызыбызга төрлечә булыштык, ничек булдыра алабыз, шулай булыштык. Без бик шатбыз, кызыбызның шундый матур, тәртипле, уңган, акыллы булып үсүенә. Мин җан атам Рүзилә Бикәйшев. Ни өчен дигәндә, без аның белән инде күптәннән таныш, без аның белән бергә җырларга йөрдек һәм ул бик ачык кеше һәм чыннан да бәхеткә лаек. Бүгенге көн өчен Сабантуй гүзәленә исеменә лаек булу шунда күренә. Сабантуй гүзәллек конкурсына без һәр елны киләбез. Безгә барысы да шуй. Рәхәтләнеп карыйбыз. Kızlar, para. Nişik eyttireler, ha? Bizni tekşirgençe özünüzge qaragız. Bana biz irte tağından yalını bilmişe, orman kise biz biraz tamak yalga balırga oturgan edik. Siz onda kemik kırıp yatasız, ha? Şu! 13 ел эчендә конкурста 750-дән артык туташ катнашты. Быел да кызлар башка еллардагы шикелле татар телебезне, туган йорт тарихын ни дәрәҗәдә камил белүләрен күрсәтте, мәдәниятебезне зурлады. Кызларның һәрберсе төрле номинацияларда бүләкләнде. Ә инде Сабантуй гүзәле исемен педагогия көллиятының 3-нче курс студенты Фәнзилә Зәмилова яулады. Ләйсәнханова, Роза Хибуллина, Тимур Әхмәтнов. Яңалыклар. Сабантуй гүзәле бүген безнең редакциядә. Фәнзилә Замилованы үзебезгә кунакка чакырдык. Әлеге бәйге кызларга нәрсә бирә? Гүзәл нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Җиңүче белән хәбәрчебез Ләйсәнханова әңгәмәсе. Фәнзилә, син чын күңелдән иң элек бу зур җиңүң белән котлыйбыз. Сабантуй гүзәле исемен яуладың. Мондый конкурсларда катнашу тәҗрибәң бар идеме? Чыннан да бу кичә шундый көтелмәгәндә килеп чыкты. Инде минем исемне Сабантуй гүзәле 2016 Фәнзилә Җәмилова дигәч, мин әзрәк каушап калдым. Чыгарга да белмим, нәрсә әйтергә дә белмим. Ә менә инде мондый бәйгеләрдә минем катнашканым бар. Мин Татарстан буйлап татар кызы 2014 конкурста 3нче урынны яулап алган идем. Фәнзилә әйтәле, Сабантуй гүзәле нинди сыйфатларга ия булырга тиеш синеңчә? Әле бит сәхнәдә генә түгел, бу исемне тормышта да акларга кирәк. Чынлап та бу шулай. Иң беренче инде татар кызы буларак мин әйтәсем килә, ул тәртипле булырга тиеш. Иң беренче тәртипле, акыллы, ягымлы кыз булырга тиеш. Шулай ук инде ул акыллы булырга тиеш, уңган кулы. Бар җирдә дә ул үзен күрсәтә белергә тиеш. Шулай ук туганнарын, әти-әниләрен яратырга тиеш. Хәзер яшьләр бик өлгер һәм актив. Синең дә мөгаен 70 төрле һөнәрең бардыр. Бераз үзең турында безгә сөйләп кит әле. Мин бик тәмле итеп ашарга, пешерергә яратам, төрле халык ашларын. Шулай ук мин үзем машина йөртәм. Менә 18 яшымда права алдым. Шулай ук инде мин төрле бәйгеләрдә дә катнашам. Әбием белән бабаема да булышам. Бүгенгесе көндә Яр Чаллы педагогика көллиятының 3нче курсында белем алам. Башлангыч сыйныфлар укытучысы булырга әзерләнәм. Фәнзилә, сез финалда 10 кыз идегез. 2 айлап бәйгегә әзерлек барды. Менә бу вакыт эчендә көндәшлек сизелдеме? Бәлки, киресенчә финал сезне дуслаштыргандыр. Ничегрәк булды? Беләсезме, менә бу бәйгедә генә мин дуслыкны күрдем. Бер бәйгедә дә мондый дуслыкны күргән юк иде. Без һәрбер кыз белән шул хәллек дуслаштык. Бер-беребезне инде поддержкалап тордык инде. Һәм менә кичә җиңгәчтен дә барлык кызлар мине кутладылар. Мин бик шат идем кичә. Аларга шулай ук бик зур рәхмәтемне әйтеп китәсем килә. Бәйге җиңүчесенә ел саен менә шундый матур күчмә таҗ тапшырыла. Моннан тыш да әле бүләкләр бирәләр. Нәрсәләр белән кутладылар сине, Фәнзилә? Миңа инде иң беренче күчмә таҗ бирделәр. Шулай ук инде мин ягымлы кыз номинациясендә менә бу хәситәнне алдым һәм менә бусы белән бергә баралар. Шулай ук инде туристик путевка диңгезгә. Әлегә кайсы диңгезгә икәнен белмим, ләкин 5 июнь көнне бу миңа тагын бер сюрприз булып калачак. Фәнзилә, сиңа киләчәк тормышында да зур уңышлар телибез. Ә инде конкурска, анда катнашасы килгән кызларга теләкләрең нинди? Шулар хакында ишетәсе килә. Кызларга мин үзегезгә ышаныгыз диясем килә. Кайбер килеп чыкмаган вакытларда да үзегезне инде кулга алып, юк барыбер килеп чыгачак дип алга барырга кирәк. Инде Сабантуй гүзәле бәйгесе гомерлек конкурс булып калсын инде дип мин шундый теләктә.
Әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. 5 июньдә шәһәрдәшләрне һәм чаллы кунакларын Сабан туена чакырып калалар. Төп бәйрәм чаралары мәйданда булачак. Сәгать 10-да әкият һәм авылкай мәйданчыкларында кече тамашалар старт ала. Аларда балаларга курчак театры күрсәтелә. Татар авылы мөхите сурәтләнә, ә инде сәгать 11-дә мәйданның үзендә мәхәббәтнең 5 мизгеле дип исемләнгән театральләштерелгән тамаша башланып китәчәк. Ул бөек Тукаебызның 130 еллыгына багышлана. Сәгать 12-дә Сабан туе кунаклары өчен концерт планлаштырылган. Шул ук вакытта уеннарга әзерлек башлана. Һәр вакыттагыча милли бәйрәмнең иң тантаналы өлеше татар-башкорт көрәше булачак. Абсолют батырны Сабан туе гүзәлләре коты һәм аңа традицион тәкия тапшырачаклар. Ә инде кичке сәгать 7-дә зур концерт башлана. Анда Чаллы һәм Казан артистлары катнаша. 8-дә эстафетаны безнең телевизия компания кабул итә. Сәхнәгә Чаллы ТВ алып баручылары һәм күңел диджейлары чыгачак. Концерт программасы 21 сәгать 30 минутка кадәр дәвам итәчәк. Сабан туеның тагын бер бизәге ат чабышлары. Узышлар гадәттәгечә ипподромда оештырыла, бәйрәм сәгать 11-дә башланып китәчәк. Ипподромга килүчеләр шулай ук халык спорт уеннарында катнаша ала. Алар өчен концерт программасы әзерләнә. Сабан туе көнне Чулман проспекты өлеше ябыла. Бу кешеләр иминлеген тәэмин итү максатыннан эшләнә торган чара. Иртәнге сәгать 10-нан кичке 10-га кадәр Чулман проспекты Биляев проспектыннан Вахитов проспектына кадәр участокта 2 якка да ябыла. Игътибарлы булыгыз. Яна шунысын искәртәбез, Сабан туе көнне халыкка өйләренә кайту уңайлы булсын өчен 15-кә якын зур автобус җибәрелә. Шулай ук трамвайлар һәм газельләр йөреше дә озайтыла. Кырым ярым утравының Алушты шәһәрендә Олимпия тэквондосы буенча Россия кубогына ярышлар тәмамланды. Анда төрле үлчәүдә илнең 37 төбәгеннән спортчылар катнашты. Шулар арасында татарстанлылар да. Команда составында безнең шәһәрдәшләр дә бар иде. Чаллы спортчылары гадәттәгечә сынатмады. Республика җыелма командасының югары нәтиҗәләргә ирешүендә аларның өлеше зур. Кайбер Чаллы спортчылары өчен Алушта шәһәрендәге турнир беренче җитди ярыш булды. Галина Савгильдина да шундыйлардан. Ул Россия кубогына узган ярышта 3нче урын алды. Турнир по взрослым. Ярышларда мин иң кечкенәсе идем. Призлы урын яулавым зур уңыш дип уйлыйм. Татарстан спортчыларын начар һава торышы да куркытмады. Об этом не думали. Яңгыр яуды, салкын тиюеннән курктым. Һава торышы турында уйламадык. Анда ял итәр өчен бармадык бит, медальләр яуларга теләдек. Россия кубогы нәтиҗәләре буенча гомуми исәптә Татарстан Мәскәү белән Санкт-Петербургны артта калдырып, беренче урын яулады. Чиратта Бразилиядә узачак Олимпия уеннары, әмма сайлап алулар тәмамланды инде. Чираттагы максат Токиодагы Олимпия уеннарында катнашу. Безнең сборная бик әйбәт выступает. Беренче, икенче, өченче көннәрдә, конечно, рядом барды безнең белән Мәскәү шәһәре, Санкт-Петербург шәһәре барды. Все-таки соңгы көндә без 2 алтын алдык, 1 серебро и 1 бронза алдык. Шул исәптән без беренче командный булды, и кубок кайтып китте безнең белән Татарстанга. Тиздән бөтен Россия универсиадасы Чаллы спортчыларына анда сайлап алуны үтәргә кирәк түгел. Узган студент форумында җиңү яулаган өчен Россия кубогы тулы состав белән катнашачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Җомга көнне менә шундый яңалыкларга бай булды. Алдагы Сабан туйлар күңелле үтсен, сабылыгыз.